Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары Туры эфир студиясында Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Вакытлыча мобилизацияләнүчеләр өчен Татарстан районнарында һәм башкалабызда төрле акциялар уздырыла. Ул нинди акциялар? Матди һәм психологик ярдәмне кемнәр күрсәтә? Айсылу тоннель үткәргеч комплексы яңа станциялар арасын казырга кереште. Җир астында юллар салуны турында безнең махсус репортаж. Яңа буын, яңа ачышлар 33-нче гимназия укучылары робот укытучы уйлап тапкан. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Синоптикларның хоразлавынча, бүген 3 октябрьдә көндез һава температурасы 20 градуска кадәр күтәрелергә мөмкин. Атна башында яңгырлар да яумаячак. Шәршәмбе көннән башлап кабат явым-төшемнәр булу ихтимал. Болытлы, кояшсыз көннәр көтелә. Һава торышындагы үзгәрешләр прививка ясатуның мобиль пунктлары эшенә дә үзгәрешләр кертте. Бүген метро станциялары янындагы пунктлар үз эшләрен туктата. Табиблар Казанда яшәүчеләр арасында прививка ясатырга теләүчеләрнең кимүен сәбәп итеп китерә. Соңгы 2 атнада башкалабызда 3000-нән артык кеше коронавируска һәм тагын 4500 кеше гриппка каршы прививка ясаткан. Элеккечә табиблар теләүчеләрне тәүлек буе 7-нче шәһәр хастаханәсенә һәм эш вакытында шәһәрнең барлык поликлиникларында көтеп калалар. Тапшыруыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. 2 октябрьдә 50 елга якын телевидениега оператор булып эшләгән Тахир Хәсәнов мәңгелеккә арабыздан китеп барды. Хезмәттәшебез кайда гына барса да үз кеше иде. Эшен зур җаваплылык белән бик яратып башкарды. Төшерергә барган җирдән Тахир Хәсәновны әллә кайдан күреп алып, сәясәтчеләр, әдәбият, сәнгать әһелләре кул биреп исәнләшәләр иде. Телевидение белән ул 10-нчы интернат мәктәптә укып йөргән чакта ук таныша, сыйныфташлары белән төрле чараларда катнашып йөри. Армиядан кайтуга Татарстан дәүләт телевидениесына ут куючы булып эшкә урнаша. Аннан ассистент, оператор, өлкән оператор вазифаларын башкара. Сюжет, репортажлардан тыш телевидение архивында ул төшергән күләмле тематик тапшырулар, телевизион фильмнар да бар. Яратып башкарган эшенә Тагир Хәсәнов улы Ленарны да өйрәтеп калдырды. Ул студия операторы буларак әтисе эшен дәвам итә. Без Татарстан дәүләт телерадио компаниясе исеменнән Ленарның һәм гаиләсенең, якыннарының авыр кайгысын уртаклашабыз. Соңгы юлга озату мәрәсиме бүген 15-нче хастаханә яныннан көндезге сәгать 12-дә була. Тахир Хәсәнов туган авылы Лаеш районының Атабай авылы зиратында җирләнә. Башка темаларга. Кем ничек ярдәм итә ала? Вакытлыча мобилизацияләнүчеләр өчен Татарстан районнарында һәм башкалабызда төрле акциялар уздырыла. Ул нинди акциялар? Матди һәм психологик ярдәмне кемнәр күрсәтә? Бу турыда алдагы язмада. Башкалар язмышына битараф булмаган казанлылар мобилизацияләнгәннәргә кирәк булган әйберләрне җыю өчен теләктәшлек төркемнәре төзи. Исемлектә гигиена кирәк яраклары, төймәле телефон, җылы киемнәр. Безнең кулҗылылар аларны саклап калсын, дәртләндереп торсын өчен менә шундый эшкә тотындык. Шулай ук төрле фондлар аша да ярдәм итәргә теләүчеләр бар. Мәсәлән, бик күп кеше Зәкят хәйрия фондының акчалата ярдәм акциясендә катнашкан. Алар арасында сәнгать әһелләре дә, блогерлар да бар. Җыйнысы 1 миллион тирәсе акча җыелган. Ярдәм итәргә теләүчеләр өчен кирәкле мәгълүмат Диния нәзарәте сайтында. Акция әле дә дәвам итә. Татарстан мөселманнары диния нәзарәте шундый карар кабул итте. Шушы Татарстаннан барган мобилизациягә эләккән егетләребезгә дуга ягыннан да һәм матди яктан да ярдәм күрсәтү. Һәм Аллаһның биргәненә шөкер, шушы Зәкят Татарстан диния нәзарәтенең Зәкят фондында миллионга якын хәзерге вакытта менә 2 көнгә акча җыелды, әлхәмдүлилләһ. Һәм менә шушы акчага без хәләл тушонкалар, казылыклар әйеме, азык-төлек шушы егетләребезгә без хәстәрләячәкбез. Шулай ук бит инде термик киемдә, мамык, йон, носкилар да булачак, Алла биргән булса, бәяләйләр дә әзерлибез, аптечкаларда. Һәм инде әлбәттә шуларны без егетләребезгә сатачакбыз. Шулай ук мобилизацияләнүчеләрнең туганнарына эмоциональ киеренкелекне җиңәргә Казан епархиясе дә психологик ярдәм күрсәтә.
Первая реакция, конечно, Беренче реакция паника, аннары аңлашабыз. Безнең бурыч төшенкелеккә бирелүдән коткару. Очрашулар һәр җомга көнне кичке 6-да Мәскәү урамының 39-нчы йортында уза. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Өлкәннәр 10 көнлеге дәвам итә. Казан Кремле өлкәннәрне бушлай экскурсиягә чакыра. Өлкәннәр декадасында Татарстанлылар өчен музей тыюлык буенча махсус экскурсиялар оештырыла. Барлык музейлар һәм күргәзмәләргә ишекләр ачык. Ислам мәдәнияте музее, Эрмитаж үзәге, Табигать тарихы музеенда көтәләр. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен аерым программа планлаштырылган. Моның өчен алдан экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча язылырга кирәк. Әлегә бик үк тәҗрибәле булмаган авыл хуҗалыгы белгечләреннән тәҗрибә эшләнмәләре. Алар бик амбициоз. Башкалабызның 33-нчы гимназиясының 7-нче сыйныф укучылары суны автомат рәвештә сиптерү, шулай күбрәк уңыш җыеп алырга мөмкин булган махсус микроскоп эшләделәр. Барысының да практикада ничек эшләвен тикшерделәр. Яңа эшләнмәләр белән хәбәрчебез дә танышты. Вот разные звуки он издает, а эти звуки определяют дети. 33-нчы гимназия укучылары әнә шундый күңелле робот укытучы уйлап тапкан. Телефонда яки компьютердагы махсус кушымта ярдәмендә балалар дәрес материалын робот укытучы өчен махсус программалаштыра. Робот-техника, проектирование дәресләре безнең балалар бик хуплап киләләр. Алар бу дәресләрдә үзләренең идеяларын чынга ашыра ала. Алар төрле җиһазлар, төрле программалар, төрле роботлар ясарга өйрәнәләр. Һәм инде үзләре уйлап чыгарган программаларны, җиһазларны алар төрле конкурсларда, төрле грантларда тәкъдим итәргә мөмкинлекләре булачак. Әле роботтан тышта 7-нче сыйныф укучыларның үсемлек үсентеләрен өйрәнү өчен микроскоп, мөстәкыйль су сиптерү җайланмасы һәм мини-теплица эшләнмәләре дә бар. Сначала мы собираем конструктор, затем мы кладем в него грунт. Башта конструкторларны җыябыз, аннары туфрак салып орлык утыртабыз. Үсенте барлыгы 20 көн эчендә үсә. Эшләгәннәре җәмгыять өчен булса, өйрәнгәннәре үзләре өчен, балаларның күңеле дә үсә, чөнки алар уйлап тапкан ысулларга, җайланмаларга ихтыяҗ бар. у нас есть заключенный договор с фермером, который получил от школьника 10 саженцев. Мәктәпнең фермерлар белән рәсми килешүләре бар. Укучы уйлап тапкан 10 җиләк-җимеш үсентесе өчен ел дәвамында я уңышның яртысын бирә, я акчалата түли. Алга табада инвесторлар клубы яңа ачышларга тагын да күбрәк балаларны җәлеп итәргә әзер. Бу проектта безнең инженер класста укучы балалар катнаша. Әмма ләкин киләчәктә бу проектка без һәрбер теләгән баланы үз идеясе, үз программасы, үз технологиясе булган балаларны конкурсларда һәм грантларда катнашырга чакырабыз. Мөршидә Җиһан, Эльвина Тарзимина, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Татар телендә чыккан газета, журналлар бик күп төрле. Матбугат күзәтү сәхифәсе дә шулар белән даими таныштырып бара. Сүзне журналист Миңназым Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугатындагы күзгә ташланган язмаларны күзәтүне дәвам итәбез. Бүген каягына карасаң да халык барыбер нәрсә турында гына баш вата. Мобилизация. Шәһри Казан газетасы да бу теманы беренче битенә чыгарып биргән. Әйе, билгесезлек күпләрнең күңеленә шым, курку хисигенә салып калмыйча, аларны илне ташлап чыгарга мәҗбүр итә. Андыйларның саны үткән атна азагында гына да 261 меңне артып киткән икән инде. Шуңа да әлеге басманың журналистлары бу билгесезлеккә ачыклык кертү өчен шактый гына тырышлык куйганнар. Берәүләре илдәге хәлләрне күзәтеп, аларның һәр очрагына үзенең мөнәсәбәтен белдерсә, икенчеләре мондый чакта безнең халык яратып йөри торган концертларны алга табада оештыру дөрес булырмы дигән сорауга билгеле кешеләрнең җавабын сораштырганнар. Өлешчә мобилизациягә карата хәзер бик күп имеш-мимешләр йөри. Шуларга өлешчә генә чик кую өчен Шәһри Казан газетасы иң еш очрый торган сорауларга җавап урнаштырган. Инде хәрби комиссариатларда ниләр булып ята дип кызыксынучылар өчен кыска газета журналисты башкаларның берничә комиссариатларын барып чыккан. Мондый язмалар белән танышканнан соң, чыннан да билгесезлек бераз артка чигенгәндәй була. Татарстан яшьләр газетасы да үзенең хас булган кыскалык белән илләрен ташлап китүче россиялеләрнең Төркиядән фатирлар сатып алуы 3 мәртәбә артуы турында хәбәр итә. Шулай ябырылып, торак сатып алу аларның бәяләренең икеләтә артуына китергән икән. Әлеге газетада күзгә ташланган тагын бер язма «Туе ялгыш, уе язмыш» дип атала. Ул моннан 3 ел элек
Иртәгә минем телем булмый икән, мин бүген үк дөньядан китәргә әзер дип протест йөзеннән Удмуртия парламенты бинасы алдында үз-үзенә үттерткән академик Альберт Разинның гыйбрәтле язмышы турында. Күпләребез бу турыда онытырга өлгерсә дә, туган теленнән мәхрүм калуны туктату өчен соңгы чарага барган галимне туган авылында онытмыйлар. Күзем авылына һәр елны башка милли республикалардан килеп, аны искә алалар, шигырьләр багышлыйлар, истәлек итеп имән агачы утырталар. Авыл янындагы биек тауга да аның исемен биргәннәр. Хәзер ул Разин тау дип атала. Шуннан да бу дөньяда көрәшләр дә төрле, аның каһарманнары да төрле. Кыйбыла бер генә. Ватаным Татарстан газетасы да әлбәттә мобилизация темасын читләтеп үтә алмый. Ләкин газета бу мәсьәләгә икенче яктан килеп карарга булган. Шундый чорда халык кибетләрдәге азык-төлеккә ябырылып, гадәттәгечә запас туплауга керешмәсме, продукция кытлыгы килеп чыкмасмы? Күңелгез тынычлансын дисәгез, тамак хакы дигән язманы укып чыгарга киңәш итәм. Инде проблемалардан, сәясәттән азып киткәннәр өчен газетада 3 яшеннән сәхнәгә чыккан. Бүген Камал театрының әйдәп баручы артистларның берсе булучы Лейсән Файзуллина белән бик рәхәт, бик ихлас әңгәмә укып чыгарга. Тормышта нинди генә авырлыклар булса да, моның барыбыз өчен дә кешелек сынау икәнлеген онытмасак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Казанда метрополитен төзелеше дәвам итә. Шушы көннәрдә Айсылу тоннель үткәргеч комплексы яңа 2 станция арасын казырга кереште. Җир астында юллар салынуын хәбәрчебез дә күреп кайтты. Җир астын казучы бик зур егәрле машинаны әнә шул кичкенә генә төймәләр идарә итә. Уртача тизлек минутына 15-20 мм. Татарстанның беренче президенты исем кушкан Айсылу тоннель үткәргеч комплексы миллиметрлап хәрәкәт итә, әмма тамчы да таш ярган кебек максатына ирешә. Казылган җирне ташу да җайга салынган. Казыганнан соң чыккан җирне Сахаров станциясенә ташыйбыз, аннары полигонга җибәрелә. 2 чакрым 200 метр ара үтелгән Айсылу ярган юлларны без әле беренчеләрдән булып сынадык. Димәк, ТАССРга 100 ел һәм Тулпар станцияләрендә эшнең икенче этабы башлана. Җир асты юлын төзүчеләр академическая станциясе урынын әзерли башлады. Ул Фучих һәм Завойский урамнары янында төзелә. Димәк, 2017 елда Татарстан башкаласының 15 метро станциясе була. Мөршидә Җихан, Алмаз Хакимов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Башкалабыз Казанда яшәүчеләр торак йортларының кышын файдалануга әзерлеге турында сораулар бирә алачак. Бүген 3 октябрьдә Россия президентының Татарстан Республикасындагы кабул итү бүлмәсендә кешеләргә җылы дип исемләнгән туры линия үткәрелә. Сорауларны бүген көндезге сәгать 12-гә кадәр экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча бирергә мөмкин. Эфирда Татарстан яңалыклары, без туры эфирда эшлибез, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Бу көннәрдә Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры үзенең 35-нче юбилей театраль сезонын башлап җибәрде. Яңа сезонда нинди яңалыклар, премьералар көтелә? Хәбәрчебез Искәндәр Гыймалдинов белеште. Театрга 35 яшь. 35 ел дәвамында театр тамашачыларында елмаюны гына уяткан. Бүгенге көндә искәрмә түгел иде. Тамашачыларга яралу музыкаль хореографик перформансы һәм узган сезонның премьерасы Йосыф спектакле тәкъдим ителде. Монда иде мин Фәрит әфәнде чакырды. Әйдән Нурый миңа булыш әле дип, чөнки без аның белән Күчмә театрда шуткарып китүендә эшләгәч, мин аның яртыгы ярдәм итәргә теләдем. Чөнки анда бөтен профессионал кешеләр җыелган иде. Фатиховлар, Газиман, Ширгазиннар, бөтенесе югары белемле режиссерлар, теге урамнан җыелган, үзешчән сәнгатьтән түгел. Ышанычым зур булды һәм кушылып киттем, илгәрге эшемнән күчтем. Киләчәктә безне 4 яңа премьера көтә. Алга таба да яңа әсәрләрне сәхнәдә күрергә язсын. Тагын берсе киләсе елга Алла бирсә, Александр Гринның "Ол җилкәннәр" исемле әкият фильмын тәкъдим итәчәкбез. Бу яңалык булачак. Һәм Әмирхан Динекинең "Матурлык" исемле шундый көтелмәгән спектакльне Айрат Абушахманов Уфадан килеп куячак. Гомумән әйткәнемчә безнең юбилей елы барлык репертуарда булган спектакльләр сакланып калдылар. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.
Өлкөннәр 10 көнлеге уңайыннан Опас мәдәният йортында Татарстанның халык артисты Илсур Сафин тамашачыларны сөендереп концерт қойды. Шулай ук әлеге чара җырчының юбилей уңайыннан да оештырылды. Бәйрәм мизгелләрен хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Илсур Сафинның бала чагы югары Балтай авылында уза. 4 чакрым ераклыктагы Урта Балтай мәктәбендә белем ала. Җырчының әнисе яңгыравык моңлы тавышлы була, әтисе Тольянда уйный. Беренче тапкыр 9нчы сыйныфта сәхнәгә карата мәхәббәте уяна. Һәм 10нчы сыйныфтан соң Казан дәүләт консерваториясының вокал бүлегенә укырга керә. Шу вакыттан соң тулысынча иҗатка гашыйк була. 60 яшькә кадәр җиттек. Инде менә туган якта шундый бәйрәм бүген. Минем юбилей концертым туган якта. Шулай гында бүген өлкәннәр көне дә, әгәр дә шуларны аларга исәнлек, саулык телибез. Һәм дә үземә дә исәнлекне теләр идем. Илсур Сафин үзенең юбилей кичәсен туган ягында уздырырга була һәм форсаттан файдаланып барлык әби-бабайларны өлкәннәр көне белән тәбрик итә. Танылган җырчы 2 сәгать дәврендә барлык тамашачыларны үзенең моңлы тавышы белән куандырды. Шулай ук җырчыны гомер бәйрәме белән Опас районы главасы да котлады. Илсур Сафин дигәндә синоним һәрбер бездәдер инде ул беренче көндә ул безнең якын якташыбыз. Аннан соң ул җыр остасы моңлы кеше дип үзебезнең уй килә башыбызда. Илсур Кәрәмович үземнең исеменнән өлкәннәр исеменнән, район халкы исеменнән сезгә нык сәламәтлек, İcadi уңышлар, озын гомер, бик зур рәхмәт барсын телисебез килә. Без сезнең белән чыннан да горурланабыз. Илсур Сафин турында дуслары шактыйлар бер сәхнәдә чыгыш ясаган артистлар юбилярның бик күп уңай сыйфатларын сызыклый. Керам Сатиев шуларның берсе. Мин Илсур Кәрәмович белән бергә эшләвем белән беренчедән шатланам, икенчедән горурланам. Һәм инде Аллаһ Тәгаләдән берәй сорыйм, сәламәтлектән безне аерма. Калганыбыз тырышырбыз, эшләрбез, киләчәктә дә Алла биргән булса. Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Әлеге проект Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты һәм президент каршындагы Татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән тормышка ашырыла. Аны Татар энциклопедиясе һәм Төбәкне өйрәнү институты директоры, тарих фәннәре докторы, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев алып бара. Бүген сүз күренекле татар шагыйре, прозаик, драматург Фәнис Яруллин турында. Һәм бу очраклы түгел. Чөнки бу көннәрдә капиталь цикләндерүдән соң Баулы районы Кызылъяр авылындагы Фәнис Яруллинның музей йорты кабат үз ишекләрен ачты. Беренче кунакларын каршы алды. Күренекле татар шагыйре, прозаик, драматург, балалар язучысы Фәнис Яруллин 1938 елның 9 февралендә Баулы районы Кызылъяр авылында 2нче гаиләсендә туа. Әтисе Бөек Ватан сугышына кадәр колхоз рәисе булган Гатаулла агай 1942 елда яу кырында һәлак була. Әнисе Биби Гафифә апа 6 баланы ялгызы тәрбияләп аякка бастыра. 8нче сыйныфны тәмамлаганнан соң Фәнис Татнефть берләшмәсенең Баулы элемтә конторасында элемтәче монтер булып эшли. 1957 елда шуннан армия сафларына алына һәм Һава укчы радистлары мәктәбенә билгеләнә. 1958 елда физик күнегүләр ясаган вакытта турниктан егылып, имгәнеп, гомерлеккә хәрәкәтләнүдән мәхрүм кала. Егет төшенкелеккә бирелми, ихтияр көчен белемен арттыруга һәм әдәби иҗат эшенә җигә. Экстерн тәртибендә урта белем ала. 1970 елда читтән торып Казан университетының тарих филология факультетын тәмамлый. Фәнис Яруллинның беренче шигырьләре матбугатта 1960 еллар башында басыла. 1964 елда аның тәүге китабы «Мин тормышка гашыйк» шигъри җыентыгы дөнья күрә. Шул ук елда яшь шагыйрьләрнең «Комсомольская правда» газетасы уздырган Бөтен союз конкурсында катнашып, ул 2нче урынны яулый.
конкурс һәм җиңүчеләрнең шигырьләреннән тупланган «Розовый олень» җыентыгы аның исемен ил күләмендә таныта. Аның каләме тудырган кыска шигырьләр, сонетлар, поэмалар һәм балладалар әдәби хәзинәбезнең асыл ташлары. Фәнис Яруллинны прозаик буларак таныткан әсәрләре «Җилкәннәр җилдә сынала», «Кыйгак-кыйгак каз кычкыра», «Кайту», «Яралы язмышлар», повестләре, хикәяләр һәм балалар өчен язылган әкиятләр. «Җилкәннәр җилдә сынала» автобиографик әсәр. Ул 70-нче еллар башында языла. Әлеге әсәрдә язучы иҗатының төп үзенчәлекләре – рухи көчкә мәдхия, халыкчанлык, җитдилек белән юморның тормыштагыча үрелеп баруы, тирән кичерешләр, теленең сыгылмалыгы, бар тулылыгы белән ачыла. Драматургия өлкәсенә Фәнис Яруллин «Әнә килә автомобиль» пьесасы белән килеп керә. Әсәр Галиәскәр Камал театрында режиссер Марсель Сәлимҗанов тарафыннан 1974 елда куела. Спектакль гаять зур уңыш казана. Ул шул театрда 1000 тапкырдан артык уйнала. Кәрим Тинчурин исемендәге театрда режиссер Рауил Тумашев пьесаны «Менә килә автомобиль» исеме белән кабат сәхнәгә күтәрә. Татарстанның һәм Башкортстанның профессиональ театрларында әдипнең 13 пьесасы сәхнәләштерелә. 1994 елда Фәнис Яруллин әсәрләренең 3 томлыгы, 2004 елда 5 томлыгы, 2007-8 елларда 3 томлыгы дөнья күрә. Җәмгысе Татарстанда аның 50-дән артык китабы басылып чыга. Иң уңышлы әсәрләре төрле телләргә, шул исәптән чит телләргә тәрҗемә ителә. Композиторлар тарафыннан аның шигырьләренә язылган җырлар популярлык казана. Әдәбиятыбыз үсешенә керткән өлеше, иҗади казанышлары өчен Фәнис Яруллин 1978 елда Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика бүләгенә, 1995 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Халыклар дуслыгы Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен орденнары белән бүләкләнә. Аңа Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның халык шагыйре, Баулы районының мактаулы гражданы исемнәре бирелә. Фәнис Яруллин 2011 елның 9 декабрендә Казан шәһәрендә вафат була. Җәсәде Казанның Яңа Бистә зиратында җирләнә. 2010 елда туган авылында шагыйрьнең музей йорты ачыла. 2015 елда Баулыда Фәнис Яруллин һәм җәмәгате Нурсия ханым хөрмәтенә һәйкәл куела. Туган авылның бер урамына Фәнис Яруллин исеме бирелә. Республикабызның район үзәкләрендә дә аның исеме белән аталган урамнар бар. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.